Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген июль айының 25-е дүшәмбе көн. Мин Әза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да күтәренке кәеф, нәтиҗәле эш атнасы теләп калабыз. Берлеге һәм Татнетны үстерү фонды оештырган әдәби марафон проектының чираттагысы дәвам итә. Бәйгедә төрле почмаклардан татарча яза һәм укый торган һәркем катнаша ала. Орадаш нәтиҗәләр хакында һәм башка сорауларды мин студиябызның кунагы, танылган язучы, шагыйрә, Татарстан Язучылар берлеге рәисенең беренче урынбасары Илсияр Ихсановага юллыйм. Хәерле көн, Илсияр ханым, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез? Тиздән әдәби марафонның нәтиҗәләре билгеле булачак. Быел ничек уйлыйсыз, уңышлы булып чыга микән? Әйе, менә бу марафон бит инде безнең күп еллар дәвам итә, аны үстерү. Үзәге безнең алып бара, һәм аның җитәкчесе Раил Газауллин, ул инде аның баласы дип әйтергә мөмкин, ул инде бу проектны уйлап тапты һәм бу проект белән озак еллар җитәкчелек итә. Узган елны безнең шушындый әдәби марафонның шундый яңалыгы булды. Аның йомгаклары әдәби сабантуй рәвешендә үтте һәм ул Арча районында үтте. Бик күп кешеләргә ошады. Шуңа күрә быел да инде аның нәтиҗәләрен менә шундый әдәби сабантуй рәвешендә үткәрергә дигән карарга килделәр. Килдек дип әйтсәк тә була бергәләп, чөнки бу безнең уртак проектыбыз Татарстан Язучылар берлеге белән. Хәзер инде без уйладык әдәби сабантуй. Сабантуй булгач, сабанда бит инде сабантуй атрибутикасы да булырга тиеш. Һәм безнең нәрсә сабантуйның төп аның күрсәткече, аның төп бәйгесе әлбәттә көрәш. Менә монда инде безнең хәзер әдәби сабантуй да, әдәби марафон эчендә әдәби көрәш дигән шундый яңа бер чара барлыкка килде. Бу чарада безнең әдәби марафонда катнашкан һәм әдәби марафонның төрле елларда финалистлары булган кешеләр, алар үзләренең шушы ничә айлар буена әдәби марафонга җибәргән әсәрләре арасыннан күңелләренә иң ошаган әсәрне укып, видеога яздырып, шуны җибәрәләр һәм без инде аларга бәя бирәбез. Бу безнең быел 11 июльдән 31 июльгә кадәр кабул итү әлеге видео язмаларны дәвам итәчәк һәм инде Язучылар берлегендә безнең мәртәбәле жюри, әлеге жюриның әгъзаларын әйтми торабыз, кемнәр буласын, чөнки ул сер булып калсын. Бу әдәби марафонга килгән, шушы әдәби көрәшкә килгән безнең эшләрне бәяләячәк. Аннан соң инде анда җиңүчеләр үзләренең шушында укып җибәргән әсәрләрен әдәби көрәштә укып, сабантуйда, быел безнең сабантуй Әктәмче Саба районында булырга тиеш, август айында дип тәгаенләнгән, һәм инде алар монда яңадан көч сынашачаклар көрәштәге кебек. Шунда инде аның җиңүчеләре билгеле булачак, анда да жюри эшли. Бигрәк тә кемнәр теләп катнашалар? Менә бу әлеге әдәби марафонда менә нәтиҗәләр күрсәткәнчә, өлкән яшьтәгеләрме, бигрәк тә яшьләрме, нинди әсәрләр белән күбрәк катнашырга яраталар, үзләренең менә осталыкларына нинди бәя бирә аласыз? Әдәби марафонны менә күп еллар дәвамында карап бару нәтиҗәсендә мин шуны әйтә алам. Иң элек бу марафонга безнең кушылып китте. Барыбер дә менә безнең буын дип әйтик инде, өлкәнрәкләр. Аннан соң аңарга елдан-ел яшьләрнең кушыла баруы, ул шулай ук бик куанычлы хәл безнең дип уйлыйм инде мин. Һәм аның инде безнең артып бара күләме, саны, елдан-ел анда катнашучыларның саны арта. Һәм менә быел инде алар яңадан теге балалар эчендә аерым категория билгеләделәр. Шуңа күрә ул төрле яшь үзенчәлекләрен үз эченә ала. Өметләр бар инде. Әлбәттә, өметсез ярашырга ярамый. Язучылар берлеге матур проектлар белән аерылып тора, елдан-ел аны халыкка тәкъдим итәсез. Менә шуларның берсе үлемсез әдәби полк дип исемләнгән иде. Ул бик уңышлы гына узды. Быел аның дәвамы буламы? Әйе, аның дәвамы бара. Бу безнең үлемсез әдәби полк, ул безнең иң беренче чиратта иң элек безнең аның нәрсәдән башланды. Без башта шул исемдәге бер кичә үткәрдек. Аннан соң грантлар системасы бит инде хәзер Россия президенты грантын карадык та, каралы без бу проектны үзебез грантка бирә алабыз бит дигән нәтиҗәгә килдек. Әлеге грантның
яздык һәм без җиңдек бу грантны. Аның җитәкчесе безнең рус секциясе буенча әдәби консультантыбыз Галина Инисовна Зайнуллина. Һәм бу чынлап та шактый кызыклы эш булып чыкты. Без уйлаганнан да без шулай бит ул эшне башлап җибәрсәң, бер төрле башлап җибәрәсең һәм ул яңадан ниндидер үзенчәлекләре белән үсеп китә, яңа үзгәрешләр ала. Шуңа күрә безнең бу проект иң элек без уйлаган идек, үзебезнең фронтовик язучыларының, күбрәк монда рус язучыларының әсәрләре керде. Кайчандыр чыккан китапларын цифрлаштыру. Чөнки хәзер китапларны чыгару авыр, үзегез беләсез, ул шактый күп чыгымнар таләп итә торган эш. Шуңа күрә үзебезнең китапханәне актара башлагачтан безнең китапханәдә бик кызыклы, ләкин инде алар күптән басылмаган китаплар килеп чыктылар. Без алар фронтовик язучылар турында да сүз бара, һәм без аларның китапларын цифрлаштырырга уйладык. Сезне бит инде без зур матур иҗатчы икән беләбез. Иҗатка вакытыгызны җиткерә аласыз микән? Шушы эшләр белән мавыгып, ничек? Бу иң авыркан җиргә кагылдыгыз, һәм бу чынлап та иң катлаулы сорау. Иҗат кешесе әлбәттә ул иҗатыннан аерылырга тиеш түгел, һәм аерыла алмый да торгандыр инде. Ләкин вакыт дигән безнең менә шундый дошманыбыз бар. Вакыт әлбәттә бик шикле. Монда бер караганда бу оешма, безнең иҗтимагый оешмада җиттән караганда нинди шул кадәр эш бар икән дип уйлаучылар да бардыр. Ләкин менә күреп торасыз, язучыларның эшләре, язучылар берлегенең эшләре шактый күп. Шуңа күрә иҗатка, кызганычка каршы бик аз вакыт кала. Шулай да каләмне чарлап торырга кирәк диләр бит инде. Аны күңелдәге төртеп булса да куярга кирәк, кайчан да булсалар язылып битәр дигән уйлар бар. Бәлки тамашачыларга да берәр нәрсә, берәр иҗатыгызны бүләк итерсез бүгенге иртәдә. Мөмкин. Менә язучылар берлегенең проектлары дигәндә тагын шунда әйтеп киттек инде. Безнең әле менә 14 июльдә яңа гына Гаврил Романович Державинның туган көне булып китте. Ул безнең зур чара, Лаеш районында үтә һәр елдагыча, быел да бик матур шундый чара булды. Киләсе елга инде аның юбилейлы 280 яшь тулачак. Киләсе елга чаралар тагын да зуррак булыр. Мин үзем дә Лаеш районында туган кеше буларак, үземнең якташыма әлбәттә багышланган шигырем бар. Мин сезгә шул шигыремне окуп китәм. Рәхим итегез. Державинның туган ягы Лаеш, минем туган төбәк Саралан. Шигырь җиле булып искән вакыт, күп мөкымнар күчкән арадан. Уйландыра, шагыйрь хакында уй сискәндереп куя йөрәкне. Кайызласаң, урыс дигәненнән татар чыга. Тарих иретте. Державины бөек державаның. Рус шигърияте атасы. Татар каны типкән тамырларда. Урыс рухы. Язмыш хатасы. Хатамы бу? Тарих канунымы? Гамсезлеккә безнең мисалмы? Державинга киләм, якташыма. Татар шигыренең ихсаны. Ой, бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без сезгә инде әлбәттә чын күңелдән бары тик уңышлар теләп калабыз эшегездә. Шулай ук инде иҗади уңышлар. Менә бу алдагы көннәрдә дә язучылар берлегенең проектлар белән тамашачыларыбызны кызыксындырып, шулай аларга аның нәтиҗәләре турында сөйләп торсагыз бик әйбәт булыр иде. Рәхмәт, чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әлбәттә, алга таба да бергә очрашып торырга насыйп булсын. Шулай булсын. Тапшыруыбызны дәвам итеп, халык язучысы, фәлсәфәче Рабит ага Батулланың әңгәмәсен тәкъдим итәбез сезгә. Исән сауларымсыз, хөрмәтле тамашачылар. Менә Чыршыдагы ядкарханәдә без утырабыз, менә минем эш бүлмәсендә. Менә монда бер бәләкәй генә шкаф бар, ул бик искин, борынгы заман, ул ишелеп төшкерсәң дә иске ишелеп төшә торган. Ләкин анда ниндидер бер мәгълүмат саклана. Әйтик, мәсәлән, менә ачып карыйк әле. Менә монда менә бу кул язмалар. Мин язган кул язмалар. Әйтик, мәсәлән, менә монысын алып карыйк әле без. Мәсәлән, ул кул язмалар китап булып чыктылар күбесе. Үкенечтә түгел. Ләкин менә мондагы кул язмаларны инде аны
барсында эми көчүрүп язарга керек. Компьютерга көчүрүп язарга, чүнки мында күндөлүклөр бар. Бул ondan tagын бик көп менә буда әйтик томнар әзерләгәнмен менә мин. Менә бу хикәяләр беренче том, икенче томында, анда ondan соң менә бунда 7нче томнар, 8нче томнар. Менә бунда Казан утлары журналында минем басылган әсәрләр буш түгел, димәк тикмәгә җыелмаган. Менә бунда хикәяләр, менә бунда урыннары җәннәттә булсын дигән китап. Дөресен әйткәндә, бу минем иҗатымның бер көзгүседер дип уйлыйм. Чөнки монда 19нчы гасырдан алып 20нчы гасырга хәтле булган татар сәнгатькәрләренең язмышы язылган. Документ, бары тик документ кына, бер инде ялган юк. Тукай булсын, Хаязис Хакый булсын, Исәнбәт булсын, барысы да бүтән документларны туплап яздым мин монда. Аннан соң менә тагын Прозат Исәнбәтнең альбомы. Мин сезгә бу турыда сөйләдем, Прозат Исәнбәтнең альбомы турында. Ул минем 2 данада саклана. Берсе Казанда, берсе монда. Чөнки бу бик кадерле минем өчен. Ул чөнки зур рәссам һәм режиссер. Аннан соң монда менә Сөембикә романы менә шулай. Ул менә аны күтәреп тә булмый. Ул бит инде 3 тапкыр яңадан басылып чыкты. Бер русча, 2 тапкыр татарча язылып чыкты. Менә минем кул язма менә монда. Бу кул язма кем өчендер бик кадерледер. Кем өчендер шүплеккә чыгарып атырга кирәктер бәлки. Ләкин мин аны шушы ядкарханәдә саклыйм, анда минем бүтән хиссиятым менә шушында топланган. Сөембикә турында мин нәрсә уйлыйм, ничек язып була, кайчан язып була, ничек итеп аны акларга кирәк, чөнки Сөембикә тарихта бик яманат алган кеше. Аны пычратырга тырыштылар. Аны кимсетергә тырыштылар. Тарихчылар да кимсетергә, хәтта бүген көндәге шагыйрьләр дә кимсетергә тырышалар. Мин бары тик хакыйкать теләдем. Чөнки тарихта гайбәт күп. Тарихчыларда гайбәт күп. Мин Сөембикәне халык ничек итеп манарасын саклый, ничек итеп аңа килеп намаз укый. Әгәр дә ул бузык булса, әгәр дә ул сатлык булса, җыллар буена килеп намаз укыр иде микән шушы манара янына килеп. Уйлап карагыз әле сез. Менә минем бүтән уй-фикерләрем шушы романга салынган, сезнең кулда ул, аны укый аласыз, һәм мин аны менә шушы кул язмасында ядкарханәдә сакларга телим. Бу да урын алыр үзендә. Шулай итеп без минем эш бүлмәмдәге репортажны тәмам итәбез. Карагыз, сорауларыгыз булса, миңа сораулар җибәрегез телевидениегә яки анда язучылар берлегенә. Мин сезгә җавап бирергә тырышырмын. Сау каласыз. Алда сезне Татарстан телевидение фондында сакланган язма көтә. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Көн дәвамында күңелле хәбәрләр генә килеп торсын. Исән, имин булыгыз. Поэма. Играет дипломант Всероссийского конкурса скрипачей Марат Ахметов.